Математиканы акылны тәртипкә китергән өчен генә дә өйрәнергә кирәк дигән бөек рус галиме Михаил Васильевич Ломоносов. Исәнмесез, балалар, математика дәресен башлыйбыз. Бер табышмак тыңлагыз әле. Түгәрәкнең бер дусты бар, ул әле аны шикли. Түгәрәк кырыеннан барып, йомык кәкре сызык төзи. Балалар, табышмакның җавабын рәсемнән эзлик. Нәрсә икән ул? Бик дөрес, ул әйләнә. Бүген без әйләнә белән түгәрәкнең бер-берсеннән нәрсә белән аерылуын ачыкларбыз. Балалар, тимер акчаны күз алдына китерегез әле. Ул нинди? Ул түгәрәк, шулай бит. Әгәр аны тәгәрәтсәң, ул тәгәрәп китә. Ни өчен? Чөнки аның почмаклары юк. Ә менә өч почмак квадрат формасындагы фигуралар тәгәриме икән? Билгеле, юк. Чөнки аларның почмаклары бар. Ә түгәрәкне ничек ясарга соң? Түгәрәкне ясар өчен циркуль дигән инструмент кирәк. Циркуль энәсе белән казалган урын түгәрәкнең үзәге була. Ә менә циркуль белән сызган сызык әйләнә була да инде. Ничек инде әйләнә? Түгәрәк бит диярсез сез. Юк, ул бары түгәрәкне әйләндерә. Ул әйләнә. Төсле карандаш алабыз да әйләнә өчен буйыйбыз. Анысы түгәрәк була. Ә кызыл сызык әйләнә. Әйләнә шик, сызык, түгәрәк яссылык. Ә хәзер рәсемгә карыйк. Чыршы тирәли балалар тезелгән. Һәр бала чыршыдан бер тигез ераклыкта урнашкан. Әгәр өстән карасаң, алар бер сызык булып күренер иде. Бу әйләнә. Ә чыршы әйләнә үзәге. Димәк, әйләнә ул үзенең үзәгеннән бер тигез ераклыкта яткан нукталар күплеге. Ул сызык. Ул түгәрәкнең шиге. Ә түгәрәк балалар ясаган әйләнә эчендә. Әйләнә сызык, түгәрәк яссылык. Сез рәсемдә түгәрәк предметлар күрәсез. Һәр рәсемдә түгәрәк һәм әйләнәне эзлик. Сәгать ул түгәрәк һәм әйләнә. Тәлинкә ике түгәрәк, ике әйләнә. Ә менә стакан өсте әйләнә. Төбе түгәрәк һәм әйләнә. Нинди нәтиҗә ясыйбыз? Әйләнә түгәрәк шиге, сызык. Аның озынлыгын табарга мөмкин. Түгәрәк яссылык. Аның мәйданын табарга мөмкин. Әйләнә үзәге күбрәк О хәрефе белән билгеләнә. Ә хәзер әйләнәдә А һәм Б нукталары билгелик. О, А һәм О, Б нукталарын тоташтырып кисемтәләр сызыйк. О, А, О, Б әйләнә радиуслары. Нәрсә соң ул радиус? Радиус сүзе безгә латин теленнән кергән. Ул нур дигәнне аңлата. Әйләнә үзәгеннән теләсә кайсы нуктасына үткәрелгән кисемтә радиус була. Аны латин хәрефе R белән билгелиләр. Балалар, сез ничек уйлыйсыз? Әйләнәдә ничә радиус бар? Әйе, әйләнәдә шиксез күп радиус бар. Ә хәзер әйләнәнең радиусы белән аның диаметрын чагыштырыйк. Нәрсә соң ул диаметр? О радиусын дәвам итеп С радиусын сызыйк. Әйләнәнең үзәге аша үтеп, аның ике нуктасын тоташтыручы С кисемтәсе килеп чыкты. Димәк, әйләнәнең ике нуктасын тоташтырып, әйләнә үзәге аша үтүче кисемтә әйләнә диаметры була. Диаметр шулай ук математикага латин теленнән кергән. Диа 2 метео үлчим, урталай бүләм дигәнне аңлата. Шуңа да диаметрны урталай бүлсәң, радиус килеп чыга. Ә диаметр 2 радиуска тигез дигән сүз була. Әйләнәнең радиусы белән диаметрын чагыштырыйк. АС тигез була АО плюс ОС. Диаметр радиустан 2 тапкыр зурырак. Ә радиус диаметрдан 2 тапкыр кечерәк икәнне күрсәтә. Балалар, игътибар белән карагыз әле. Кайсы нукталар әйләнәдә, кайсы нукталар түгәрәктә ята? Зәңгәр төс белән бирелгән ул нәрсә? Әйе, әйләнә. Ә шакмаклы, анысы түгәрәк.
ABC әйләнәдә O noktası түгәрәктә ята. Әйләнә үзәге әйләнәдә ята аламы икән? Дөрес. Ята алмый, чөнки әйләнә ул бары тик сызык. Балалар, нәтиҗә ясыйк инде. Әйләнә түгәрәктән нәрсә белән аерыла? Әйләнә сызык, түгәрәк яссылык. Нәрсә ул радиус? Радиус әйләнәнең үзәге белән бер ноктасын тоташтыра. Нәрсә ул диаметр? Әйләнәнең ике ноктасын тоташтырып, аның үзәген аша үтүче кисемтә диаметр була. Дәрес бетте. Сез дәрестә үзегез өчен нинди дә булса яңалык белгәнсездер дип уйлыйм, балалар.